кайбер аларның кайбер ниләрен тәҗрибәсен өйрәнергә дә. Камил әфәнде, фикерегезне онытмагыз. Безнең чит ил мисалы бар. Әйдәгез бергәләп видеозны карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Европа уртасында урнашкан Бельгия һәм аның тирәк күршесендәге илләр шүпләрне бер 20 төрле категориягә бүләләрдер. Алдан ук әйтеп куям, турыга чыгарып куя торган төрле төстәге пластик капчыкларны халык алдан ук сатып ала. Ә инде шәһәр уртасында халык күп җыела торган җирләрдә, мәсәлән, вокзалларда, зур мәйданнарда ул шүпләрне бушлый ыргытырга мөмкин. Сез әйткәнчә инде ул классик сортировка, киягаз, пластик яисә пиала шишалар һәм танылмаган чүпләр. Нәкъ шул сортировкага бирелмәгән чүпләрне инде яндыра торган заводларга илтәләр дә. Һәм һәрбер зур шәһәр кырыенда андый заводлар тыныч кына, матур гына эшләп килә. Европаның һәрбер зур сәүдә йортында бер почмакта картон коробкалар бар. Анда иске ташландык чәйникләр, утюглар, эшкә яракмаган лампалар һәм батарейкалар ята. Халык аны бушлый илтеп куя. Суруга чыккан даруларны общий чүплеккә ташлау бу бит инде наданлык дип санала. Аларны да кире даруханәгә илтеп бирәбез. Килешеп була микән монда 20 төрле шүпне аеру дибез. Монда 2 төрлегә генә әле бүлү буенча да кыйнлыклар кичерәбез. Пропаганда дидек. Нияз, ничек уйлыйсың, менә ничегрәк алып барырга кирәк кеше белән әле безнең